Матур традицияга эврилген туган яга мәхәббәте минем иҗат фестивале үткән атнада район администрациясе коллективының концерты белән тәмамланды. 6 май көнне иң яхшы номерларны берләштергән йомгаклау кичәсе гала-концерт район мәдәният йорты сәхнәсендә үтәчәк. Район администрациясе хезмәткәрләренең җыр-моң бәйгесе тантаналы мизгелләрдән башланып китте. Район администрациясе башлыгы Илдар Адельшевич Аблязов барлык катнашучыларны тәбрикләп, әлеге фестивальнең әһәмиятен билгеләп узды. Һәм бу чараны оештыруда, үткәрүдә активлык, зур тырышлык куйган мәдәният хезмәткәрләренә почет грамоталары тапшырды. Подобной традиции вот уже на протяжении многих лет в нашем Старокулакинском районе проводится фестиваль-конкурс художественной самодеятельности «Туган яга мәхәббәте минем». Такой конкурс дает возможность выявить новые таланты, реализовать всем желающим свои возможности в искусстве, а зрителям получить удовольствие и отдохнуть от ежедневной суеты. С весной и с наступающим праздником вас поздравляет глава муниципального образования Старокулакинский район Илдар Адельшевич Аблязов. Туган ягым мәхәббәтем минем фестивале районыбызда традицион булара. Һәр ел районыбызда барча авылда да уңышлы узып килә. Быелгы аеруча истәлекле, чөнки быел җиңүнең 70 елына багышланган. Бу фестиваль безнең халкыбызның үзләренең талантларын сәхнәдә күрсәтергә мөмкинлекләр бирә. Һәм әйтәсе килә, безнең район халкы төрле яктан уңган икән. Матур итеп җырлыйлар да, бийләр дә. Шулай ук бу фестивальдә авыл халкыбызның кул осталыклары белән дә танышабыз. Бүген инде район администрация коллективының концертын күтәренке күңел белән кабул итегез. Администрация коллективының үзешчәннәре тәкъдим иткән һәр чыгыш та бары тик мактау сүзләренә генә лаек. Сәхнә күренешләре, җыр-биюләр берләштергән концертның һәр бер номеры көчле алкышларга күмелде. Nazlı güley, güneligey, sineginde
врагов. Рыжий, словно апельсин на снегу. Мать шутила, мать веселая была. Я от солнышка сыночка родила. А другой был черным у нее. Черным, будто обгоревший смольем. Хохотала над расспросами она, говорила, слишком ночь была черна. В 40 памятном году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, соль земли, поклонились маме в пояс и ушли. От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Ayrım gülderler, biz ayrıldık da sargaydık, sargaymasın gütenler. Biz ayrıldık da sargaydık, sargaymasın gütenler. Aklım başı o ikisidir, gümüş kaçır ülkesi. Bu nefisiz suluşlarını ayırdı jellemişe. Bizlere kimsiz suluşlar ayırdı jellemişe. Dağlar günde dağlarda dinmegez, dağlarının güveleri gitmegez. Elimden de kaderleseyim çile, elimden bergemeseyim bile. Elimden de kaderleseyim çile, elimden bergemeseyim bile. Балакаем балам, яра пеклай туялма, язмышкаем нам силей, бәтеклеген Ну вот и все. Прощай, гражданская жизнь. Теперь казарма мой дом родной аж на целый год. Ой, чего я только не делала, чтобы от армии откосить. И под пацифистку косила, и в общество солдатских отцов обращалась, и глазки врач устроила, и чего не помогло. А что от армии косить-то? Вот я, например, сама пришла. Да ты что? Да какая дура сейчас сама в армию пойдет? Там же такой беспредел, бабовщина. Чему? Какая еще щина? Ты чё про бабовщину не слышала?
слышала. Ну ничего, скоро услышишь. А мне мама так сказала: Люся, если хочешь стать настоящей бабой, иди и ничего не бойся. Ага, ну конечно. Спагетти есть, на тумбочке стой. Да еще с дезодорантами в самоволку бегай. Да? Tabiatning qiyaman sevganim, ağaçlar yanıdan giyer, yemyeşil kiyimlerin, umurзая çiçekleri yılmayan aralanda, lan dışlarda birilerine cımıldaşıp alarla, alttan nurlarına kınıp turgaysa tübende, ana kuşağı çıltıra çişlası ve tübende. Her cilde de zor canlılık, her cilde de zor şartlık, öylerge ise almışa uğramda çıkan taşı. Эштән соң калып, репетицияларда катнашып, бөтен тырышлыкларын куеп әзерләнгән, сәхнәгә чыгып, чыгыш ясаган һәм тамашачы күңелен яулаган үзешчәннәр бары тик рәхмәт сүзләренә генә лаек. Администрация хезмәткәрләренә киләчәктә дә уңышлар теләп, сәнгать дөньясыннан дәрт һәм күңелләренә рәхәтлек алып яшәүләрен теләп калабыз.